Her yılını yazgı taşı vaqtında Minzele'nin elevator mikrorayonunдағы birneçe uramın su basa. Transportqa da jeyulerge de yeru kıyınlaşa. Qaybir yurtlarga hatta jeyulep de barıp jetip bulmay. Biz pişirak sudan bir odamatlarga da batırşılık etmedik. Jirli halkın aytuyunca, uramda grunt şaktı yuğulgan, şıkırlar hasıl bulgan, uram şəhərdən ayrılgan. Пройти боимся. Урамнан атлап узарга куркабыз. Тирән чокырлар бар. Бер тапкыр үткән идем, итек ишемә су үтте. Минем күкрәк балам бар, бакчага йөртәм. Барып җитү авыр. Ольга birçe gün indi su basудан интегә. Кар суларының bütün агымы аның участогы аша уза. Земли продают, знаю, что тут застраиваются. Кышын шәһәрдән bütün карны басуларга чыгаралар. Кар язын иреп урамга ага. Монда йорт төзергә җир саталар, кешеләр төзи. Йортларны су баса. Безнең кичкенә балаларыбыз бар. Чирләп китүче булса, бу юлдан ашыгыч ярдәм машинасы уза алмый. Elevator mikrorayonda barык грунт юлларын да су баскан, шыкырлар хасыл булган. Шәхси машиналарны йорттан 100 метр читтә калдыралар. Каждый день. Балаларның мәктәп киемнәрен көн сайын юарга туры килә. Юлда пеширана, үз киемнәрендә, аяк киемнәрендә юып киптерергә туры килә. Су базарга төшә, участокларны баса. Кар суын агызу өчен йөрәкләрне үзләре ясый. 10 ел элек төзелә башлаган микрорайонда 4 эзләп йорт салынган. Юлларга вакыт җәелмәгән, кар сулары агарга торбалар сузылмаган. Хакимияттә бу проблеманы хәл итәргә ышандырдылар. Эта улица, получается, прибрежная. Там Биредә яр буй урамнары. Без милектәшләр белән сөйләштек. Анда дренаж системаларын төзибез. Былтыр социалистик яр буй урамнарында 2 чакрым юлга вакташ салынды. Хакимияттә микрорайондагы башка юлларга да вакташ җәергә җыйнуларын әйттеләр. Тик әлегә бу быелгы эш планына кертелмәгән. Фарис Мөхәммәтов, Фируза Насирова, Линар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары, Минзәлә.